Анимация, мультипликация һәм фото сәнгате. Буларның барысына да мәктәптән тыш эшләр үзәге берләшмәсендә өйрәтәләр. Бу районның һөнәри студиясеннән Алсу Сәмигуллина язмасы. Декорациялар, камералар урнаштыру, оннан соң фотога төшерү процессы. Анимациядә танк 1 секундта үтеп китсен өчен 12 кадр ясарга кирәк. Монтажлау, тавыш яздыру ярдәмендә әзер продукт барлыкка килә. Әлеге узын процесс егетләрне бөтенләй куркытмый, чөнки алар командада эшлиләр. 9нчы сыйныф укучысы Сабина Шакирова бу берләшмәдә 3 ел шөгыльләнә. Дәресләр, имтиханнарга әзерлек, музыка мәктәбе һәм мультипликация түгәрәге. Кыз барысына да өлгерә. Нәкъ менә А командасында ул киләчәктә кем булырга теләвен аңлаган. До этого у меня была мечта. Моңа кадәр хыялым бар иде, программист булырга һәм уеннар ясарга теләдем. Монда килгәч, тавыш режиссеры нәкъ менә минем һөнәрем икәнлекне аңладым. Бүгенге көндә түгәрәккә иҗат итү идеясе белән берләшкән 20дән артык бала йөри. Эш өстәмә белем бирү педагогы Миләүшә Карпухина җитәкчелегендә алып барыла. Ул бала чактан ук мондый җәмгыять булдыру турында хыялланган. Юнәлеш белән кызыксынучылар булуына сөенүен яшерми. Некоторых даже вот после занятия. Кайберләрен дәрестән соңда кайтарып җибәреп булмый. Кайчак вакыт җитми. 3 ел укыганнан соң да кире килүче балалар бар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.